Өйрәнмичә чабата да үреп булмый, диелә халык мәкалендә. Укучылар, әле сезнең дә аласы белемнәрегез бик күп. Ә бүгенгә кадәр булган белем дәрәҗәгезне Акыл батл уены күрсәтер. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Хәерле көннәр. Хәерле көн. Исәнмесез. Әйе, исәнмесез. Бездә бүген икенче этапны дәвам итүчеләр Зәринә һәм Алмаз. Алар инде үзләренең никадәр белемле икәнлекләрен э, э, күрсәтергә килделәр. Шулай да, әйдәгез әле искә төшереп үтик, сез кемнәр, каян килдегез, нәрсәләр белән кызыксынасыз? Алмаз, синнән башлыйбыз бу юлы. Мин икенче татар гимназиясенең 6 Б сыйныфында укыйм. Миңа э, инглиз теле һәм математика фәннәре ошый. Инглиз телендә мин китаплар укыйм. Математиканың да олимпиадада катнашам. Ялгышмасам, син э, зур олимпиада катнашып, республика күләм олимпиада катнашып, дәрәҗәле урында алган идең. Әйе. Исәнмесез, минем исемем Зәринә. Мин 6 классны бетереп, 7 класска күчәм. Минем иң яраткан дәресләр ул литература. Чөнки миңа анда күп произведение ошый. Мин бүген телепередачада әдәбиятка кагылган сораулардан куркам. Чөнки алар миңа Кыенрак күренә. Менә бит ничек икән. Аны кыен булырмы алар, җиңел булырмы, анысын инде без бераз соңрак белербез. Шулай да мин сезгә бер киңәшем бар. Сез курыкмагыз. Сез инде болай да яхшы баллар җыеп икенче этапка уздыгыз. Шуңа күрә э, бик күп авырлыкларны, бик күп э, сынауларны артта калдырдыгыз. Бүген мин сезгә яңа сынаулар әзерләп куйдым. Сез аларны үтәргә әзерме? Әйе. Алайса әйдәгез башлыйбыз. Ә, беренче турның кагыйдәләрен искә төшерик. Беренче турыбыз әйткәнемчә инде үзгәрешсез калды. Шулай ук сезгә өч сорау әзерләнгән, һәр сорауга җавап варианты бирелгән. Балларны үзегезгә сез үзегез куясыз, нольдән алып унга кадәр. Әгәр дә инде сез тәкъдим иткән җавап варианты дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була, юк икән инде балл гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сез әзер булсагыз, мин беренче сорауны яңгыратам. Сейсмологлар җир тетрәүләренең көчен ничә баллы шкала белән билгелиләр? Бу сорауга беренче булып Зәринә җавап бирер. Ничә балл куясың? 9. 9 балл. Яхшы. Алмаз, ә син? 8. Алмаз 8 балл куя. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сейсмологлар җир тетрәүнең көчен ничә баллы шкала белән билгелиләр? 5, 8, 10, 12, 15. Зәринә, син җавап бирергә әзерме? Галимнәр җир тетрәүне 12 баллы шкала белән билгелиләр. Яхшы, җавабыңны кабул иттем, Алмаз, син? Минем фикерем, Зәринәнең кебек, 12 баллы шкала кебек билгелиләр. Син дә 12 баллы шкала белән билгелиләр дип саныйсың. Бер-ике баллы көчсез җир тетрәүләрне приборлар гына сизә. 5-6 баллы җир тетрәү вакытында йортлар селкенә, тәрәзә пыялалары чатный, штукатурка ярыла. Җир тетрәүнең дәрәҗәсе 10-12 баллга җиткәндә биналар җимерелә, рельслар кәкрәя, җирдә ярыклар хасил була һәм башка бик күп төрле шундый афәтләр була. Андый җир тетрәүләрне катастрофик һәм һәлакәтле җир тетрәү диләр. Чыннан да, сейсмологлар җир тетрәүләрнең көчен 12 баллы шкала белән билгелиләр. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Тарихны җирдә сакланып калган табылдыклар аша өйрәнә торган фән ничек атала? Бу сорауга беренче булып Алмаз җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? 10 балл. Югары балл, яхшы. 10. Зәринә дә калышмыйм ди. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Экология, биология, археология, геология, физиология. Археология. Яхшы, синең фикереңне аңладым мин. Зәринә ничек уйлый? Мин дә Алмаз белән килешәм, археология. Сез дөрес җавап бирдегез. Чыннан да, бу фән археология була. Афәрин, дәвам итәбез, өченче сорауга күчәбез. Операция вакытында яралыларның газапларын җиңеләйтү өчен иң беренче булып наркоз куллана башлаган табиб. Бераз гына хуплаулырак сорау, шулай да инде яхшылап уйласаң, сез моны белергә тиеш. Зәринә, беренче булып син җавап бирәчәксең, ничә балл куясың? 5. 5 балл. Шикләнәсең. Яхшы. 8. 8. Алмаз шикләнми ахрысы. Ярар. Менә хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Николай Пирогов, Василий Сухомлинский, Александр Бородин, Лев Пантрягин һәм Владимир Даль. Менә сезгә шушы шәхесләр. Бу шәхесләрнең кайсысы иң беренче булып наркоз куллана башлаган табиб? Зәринә җавап бирергә әзерме? Василий Сухомлинский. Сухомлинский дип саныйсың син. Ни өчен? Чөнки ул хирург булган. Яхшы җавабын кабул иттем. Алмаз? Беренче булып наркозны Николай Пирогов кулланган. Николай Иванович Пирогов галим дә, табиб та, педагог та, җәмәгать эшлеклесе дә булган. Ул гипслы бәйләвечне уйлап тапкан һәм бик күпләрне инвалидлыктан саклап калган. Аның инициативасы белән рус армиясенә медицина ярдәменең яңа төре кертелгән, шәфкать туташлары эшли башлаган. Нәкъ менә шушы галим беренче булып наркозны Кызганыч, Зәринә, син 5 баллны югалтасың. Ләкин кәефеңне төшермә, әле безнең алда турларыбыз бар. Димәк, куып тотарга, бәлки әле узып та китергә мөмкинлек бар. Үзегезнең фикерләрегез нинди? Син шаттыр инде, Алмаз. Мин башта караган идем. Ачышларын аңламадым, ләкин моны зацепил, запомнил. Истә калды. Анестезия мәктәбе. Яхшы, менә бит ничек өстәмә мәгълүматлар өйрәнде ул, ничек безгә файдалы була икән. Ә без әйдәгез дәвам итик, икенче турга күчәбез. Икенче турыбызны башлыйбыз. Мин сезгә тезислар әзерләп куйдым. Аның кайберләре дөреслеккә туры килә, кайберләре уйдырма. Тезисларны яңгыратканнан соң мин сездән ничә балл белән э, үзегезнең җавабыгызны бәяләвегезне сорыйм. Нольдән алып унга кадәр. Бу очракта инде ялгыш җавап биргән очракта э, балл сезнең исәбегездән алынмый. Дөрес җавап бирсәгез, балл сезнең исәбегезгә була. Тезисларны сезгә тәкъдим итәм. Көзен яфракларда хлорофилл таркала. Шәүкәт Биктимиров композитор. Кайбер үсемлекләр һавадан төрле зарарлы матдәләрне актив йота. 982 елда христианлык кабул ителә. Шахмат ватаны Һиндстан. Шарт фигыль нишләсә, нишләмәсә сорауларына җавап бирә. Алты тезисны сезгә тәкъдим иттем. Беренче булып тезисларны Алмаз сайлаячак. Ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл. Зәринә? 10. Яхшы. Минем фикеремчә, э, бу алты тезисның э, дөресе э, шарт фигыль нишләсә, нишләмәсә соравына җавап бирә. Яхшы кабул иттем. Зәринә, синеңчә? Хәзер инде бу тезисны сайлый алмыйсың син. Кайбер үсемлекләр һавадан төрле зарарлы матдәләрне актив йота. Әйе, бик бик җиңел генә, бик яхшы гына факт. Һәрберегез дә дөрес җавап бирдегез. Унар балл икегезгә дә. Афәрин, дәвам итәбез. Алар урынына яңа ике тезис өстәлә, аларны тәкъдим итәм. Диңгез салаты бер күзәнәкле яшел су үсем. Һәм икенчесе җиргә төшкән космик җисемнәр метеоритлар дип атала. Бу очракта Зәринә беренче булып сайлаячак, ничә балл куясың? Ун. Яхшы. Алмаз? Ун. Алмаз да ун. Димәк, Зәринә, синең җавабыңны көтәбез. Җиргә төшкән космик җисемнәр метеоритлар дип атала. Барысы да метеоритлар дип атала. Әйе. Яхшы, кабул иттем. Алмаз? Ах, э, көзен яфракларда хлорофилл тал таркала. Хлорофилл нәрсә икәнен беләсеңме? Хлорофилл бу яшел пигмент. Чыннан да көзен яфракларда хлорофилл таркала, бу тезис дөрес. Ә менә метеоритлар турында шулай ук дөрес. Афәрин, икегезнең дә тезисларыгыз дөрес булды. Хәзер өстәмә тагын ике тезис куябыз. Евразия иң зур материк, һәм соңгысы Таң батыр әкиятен Абдулла Алиш язган. Алмаз беренче булып син җавап бирәчәксең. 10 балл була. 10 балл куясың. Яхшы. 10. Зәринә дә 10 балл куя. Җавап вариантларын тәкъдим иттем. Сезнең җавабыгыз. Евразия иң зур материк. Евразия иң зур материк дип саныйм. Алмаз, бәхәсләшмим. Шахмат ватаны Һиндстан. Шахмат ватаны Һиндстан. Чыннан да шахмат ватаны Һиндстан, ә Евразия дөньядагы иң зур материк. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Унар балл икегезгә дә. Икенче тур сезгә бик җиңел булды. Шулай бит? Әйе. Хәзер инде сез курыккан өченче турга күчәбез. Уңышлар! Инде өченче турыбыздан бик куркабыз дигәннәр иде Зәринә дә, Алмаз да. Икенче тур кәефегезне күтәргәндер дип ышанып калам, чөнки өченче турда без бүген сезнең белән Һади Такташның иҗатына тукталырбыз. Һади Такташны беләсезме кем икәнен? Ул Шагыйрь. Язучы, шагыйрь. Шагыйрь булган ул, әйе. Аның бик танылган шигырьләре бар инде, аның берсе Мөхәммәй һәм Алсу. Нәкъ менә шушы ике шигырьне без сезгә тәкъдим итәбез хәзер. Кайсыгызга нинди шигырь туры килер? Шигырьнең сезгә кыска гына өзекләре бирелгән булачак. Һәм бу өзекләрдә кайбер сүзләр төшеп калган. Сезгә шул сүзләрне табырга кирәк булачак. Һәр дөрес табылган сүз өчен сезгә бер балл. Димәк, Зәринә, сиңа нинди шигырь эләкте һәм әйдә шуны тәкъдим ит. Һади Такташның Мокамай шигыре. Китте. Белмим әле күпкә, әллә бик озакка, Ахры мәңге оныта алмамын. Урманнар уртасында усак яфраклары шаулавын. Алар мәңге минем хыялымда шаулый-шаулый каен ярырлар. Дәвам итәбез. Карт имәннәр калмый минем арттан, кая барсам, кая барырлар. Син бер генә балл эшли алдың бу турда, чөнки бер генә сүзне дөрес әйттең. Ярый, дәвам итәбез. Һади Такташ, Алсу. Урам ташларына кар ява, кар томалый чаңа юлларын. Карда шуа-шуа Алсу килә. Киң эчендә тыккан кулларын алып бирә. Җилгә каршы җылы сулышлары туңып, ак чәчен ак ясый. Юл буена аны тирги-тирги, сүгенә-сүгенә кайта кайта урманга. Урманга? Мин белмим. Син дә бер генә сүзне дөрес әйтә алдың бу очракта, шуңа күрә сиңа да бер генә. Чыннан да авыр булды ахрысы бу тур сезнең өчен. Әйе. Ләкин әйдәгез кәефләрне төшермибез. Дүртенче турга аяк атлыйбыз. Дүртенче турга тәкъдим ителгән темаларны барды. Ул Муса Җәлил иҗаты, гөмбәләр, вулканнар һәм күлләр. Сезгә дүрт тема тәкъдим ителгән. Алмаз, син әлегә кадәр лидер булып килдең. Син беренче булып теманы сайлыйсың. Мин Муса Җәлилнең иҗатын сайлыйм. Чөнки без инде шундый шәхесне һәр кеше дә белергә тиеш. Ул безнең ватанны саклады, күп итеп шигырьләрне яздырган иде. Яхшы, аңладым сине. Ә Зәринә, син? Күлләр темасын сайлыйм. Күлләр темасын сайлыйсың син. Яхшы. Хәзер мин сиңа дүрт сорау яңгыратачакмын. Һәр сорауга дүрт җавап варианты язылган. Җавап вариантлары арасыннан бары тик берсе генә дөрес. Сиңа шуны тиз арада әйтеп бирергә кирәк булачак. Бер сорау 5 балл тора. Шуңа күрә, димәк, бу турда 20 балл эшләп була. Без сиңа уңышлар телибез. Син әзерме? Мин әзер. Башлыйбыз. Беренче сорау. Муса Җәлилнең кайсы әсәре замана яшьләренең хезмәтне сөеп яшәүләре турында язылган? Җавап вариантлары: Кызыл ромашка, Чулпан, Ат ташучы, Алтын чәч. Алтын чәч. Нәҗип Җиһанов ана көй язган иде. Бусы дөрес, ләкин сорауга җавап Алтын чәч түгел. Юк. Юк, син ялгыштың. Ул Хат ташучы дигән әсәр иде. Хат ташучы 1938 елда язылган Хат ташучы поэмасында автор замана яшьләренең эшче тормышын, аның күңелле һәм моңсу вакыйгаларын сурәтләгән. Кызганыч, ләкин дәвам итәбез. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Бу юллар авторның кайсы шигыреннән? Җавап вариантлары: Чулпан, Егет көче, Җырларым, Кызыл ромашка. Бар? Җырларым. Бәлкидер җырларым? Җырларым дип уйлыйсың. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Дөрестән дә, бу җырларым шигыреннән иде. Дөрес булды бу. Өченче сорау. Кызыл ромашка шигырендә ни өчен ромашканың таҗлары кызыл төскә керә? Җавап вариантлары. Ул кояшта кызара, сугышчының каны тама, ромашка үзе кызыл таҗлы була, немец сугышчылары кызыл буяу белән буяп куя. Сугышчының каны тама. Дәлилли аласызмы шуны җавабын? Ну, чөнки мин уйлыйм, Муса Җәлил бу Кызыл ромашка шигырен Шул ук сугышка багышланган. Һәм сугышта бик күп кешеләр вафат булган. Чөнки бу бәлкидер канун белән. Аның батыр ал каны тамды минем чукларга, минем кызыл күлмәгем бик ошады Чулпанга. Нәкъ менә шушы юллар тасвирлый инде аның, һәм чыннан да Кызыл ромашка үзенең иптәшләренә сугышчының каны тамды дип әйтә. Дөрес җавап бирдең. Дәвам итәбез. Соңгы сорау. Муса Җәлилнең беренче китабы ничек атала? Җавап вариантлары: Бәхет, Барабыз, Хат ташучы, Кызыл ромашка. Мин уйлыйм, Муса Җәлилнең беренче китабы Барабыз дип аталган. Моны син төгәл беләсең инде. Төгәл белмим, әйтергә ярамый инде, но бәлкидер. Шулай дип уйлыйсың. 1925 елда Муса Җәлилнең беренче китабы бастырыла. Һәм ул Барабыз дип атала. Афәрин, дөрес җавап бирдең. Шулай итеп, син дүртенче турда 15 балл эшләдең. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Котлыйбыз сине. Зәринә, йөзәргә яратасыңмы? Бераз генә. Хәзер без синең белән белем диңгезендә йөзәрбез, күлләр темасына керәбез. Батырсыңмы, йөзеп чыгарсыңмы, вакыт күрсәтер. Беренче сорау. Байкал күленең тирәнлеге күпме? 1845 метр, 1563 метр, 1637 метр, 1367 метр. Минемчә, Байкал күленең тирәнлеге 1845 метр. Белүебезчә, Байкал күле планетабызның иң тирән күле. Җир шарындагы төче су запасларының биштән бер өлеше Байкалга туры килә. Ә менә аның тирәнлеге 1637 метр. Кызганыч, син ялгыштың. Икенче сорауга күчәбез. Күлләр урнашкан иңкүлекләр ничек атала? Күл казанлыклары, күл иңкүлекләре, су саклагычлар яки күл казаннары? Минемчә, күлләр урнашкан иңкүлекләр күлләр иңкүлекләре дип атала. Кызганыч, күлләр урнашкан иңкүлекләр күл казанлыклары дип атала. Өченче сорауга күчәбез. Җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә нинди күлләр барлыкка килә? Бозлык күлләре, тектоник күлләр, карст күлләре, үзән күлләре. Минемчә, җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә тектоник күлләр ясала. Бик дөрес җавап бирдең. Тектоник күлләр җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә барлыкка килә. 5 балл сиңа була. Дәвам итәбез. Соңгы сорау. Олы күлләр системасы кайсы материкта урнашкан? Евразия, Австралия, Төньяк Америка, Көньяк Америка. Олы күлләр системасы Төньяк Америка материгында урнашкан. Югары күл, Мичиган, Гурон, Эри, Онтарио күлләре сиңа берәр нәрсә турында сөйлиме? Бу күлләр барысы бергә олы күлләр системасын хасил итә, ә бу система Төньяк Америка материгында урнашкан. Бу сорауга син бик дөрес җавап бирдең. Афәрин. Шулай итеп, син дүртенче турда 10 балл эшли алдың, ләкин Алмазны куып җитә алмадың. Уеннан соң шундый нәтиҗә ясарга була. Әгәр дә инде синең белемле, кызыксынучан һәм инде уңышлы кеше буласың килә икән, бер генә өлкәне өйрәнергә түгел, ә төрле өлкәдә үзеңне сынап карарга кирәк. Алмаз да, Зәринә дә инде киләчәктә әдәбиятны яхшы укырга дип сүз бирделәр. Шулай бит? Шулай. Чөнки аларның киләчәктә бик уңышлы кеше буласылары бар. Мин сезгә бары тик уңышлар гына телим. Әдәбиятны яратыгыз, укыгыз, китаплар укыгыз. Һәм бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Сау Сау булыгыз. Бу уен миңа бераз авыррак тоелды өченче турда. Чөнки миңа әдәбияттан күбрәк белергә кирәк. Миңа бу уенда үзгәреше икенче турыннан ошады. Чөнки анда яңа тезислар, фактлар бар. Шул фактлардан мин күп нәрсәне белдем һәм хәзер инде башка ялгыш, башка хаталарны ясамыйм.